Сәлам, мин Рима Бикмөхәммәтова, мин журналист һәм мин мөхаҗир, эмигрант. Минем тормышым 2022 елда тамырдан үзгәрде. Минеке генә түгел, йөзләгән, меңләгән кешенең тормышы үзгәрде. Без төрле җирдәбез, кемдер һаман да күчеп йөри. Сәлам, син кайда? Исемле подкаст шундый кешеләр турында, үзем турында. Һәрберебез мөхаҗирлекне төрлечә кичерә. Һәм бу турыда без үзебезчә чәй эчә-эчә сөйләшәбез. Сәлам. Мин бүген чәйне татар егете, эшмәкәр Фәнис Фәхретдинов белән эчәм. Сәлам, Фәнис, син кайда? Сәлам. Америка Кушма Штатларында, Лос-Анджелес шәһәрендә. Сез кайдан? Без сезнең белән Истанбулдан сөйләшәбез. Зур сәлам Истанбулга. Ой, безнең сәгать айырмасы 10 сәгать булып чыгамы? Казан, Мәскәү, Истанбул. 10 сәгать айырмасы булса, Уфа белән 12 сәгать айырма. Шулаймы, Фәнис? Нәкъ шулай. Алайса, син иртәнге чәйне эчәсең, мин кичке чәйне эчәм. Мин кичке бик үземнең энергиямне бераз басар өчен бөтнекле чәй эчәм. Ә син нинди чәй эчәсең? Мин гадәттә иртән гади чәй эчәм, каты кара чәй эчәм. Күпчелек кычракта. Сөт белән әлбәттә инде. Америкага киткән татарлар гадәттә бозыла. Алар зур кружкалардан эчә башлый. Синдә дә андый гадәт бармы инде, яки бәләкәй шыкырлардан эчәсеңме, кәсәләрдән эчәсеңме? Күрәсең инде, монда Америка Кушма Штатларына киткән шул бузылган булганмындыр инде. Мин күптән бәләкәй чактан бирле ул шыкырдан эчәм. Бер ел элек, хәтта 1 ел ярым элек Русиядән бик күп кешеләр китә башлады. Бу сәяси вазгыятькә, сугышка бәйле түгел саннар да юк. Аны Русиядә әйтмәй, ләкин белгечләр, экспертлар санап чыгаруда миллионга якынча 800 мең кеше чит илгә чыгып киткән Русиядән. Син шушы кешеләр арасындамы, Фәнис? Син дә шул вакыйгалар аркасында чыгып киткән кешеме? Беренчедән миллионга якын кешегә мин бик тә ышанам, күбрәк тә булмаса әле. Икенчедән мин инде сугыш башланган чук киткәнем инде. Ярты ел алдан дип әйтсәм, күбрәк арттырып җибәрәм инде. Сугыш башланганчы мин инде Америка Кушма Штатларында идем инде. Син сизәдереңме, хәлләр моңа кадәр барып җиткәнен, шуңа чыгып киттеңме? Сәбәпләре нидә иде? Сугыш булыр дип һич тә күз алдына да китермәгәнем һәм башта да андай бер юк иде. Ләкин илдәге сәясәтнең кайсы якка барганын мин аңлаганым инде. Дөнья алга бармый, артка бара икән. Кызганычка каршы, мин күз алдына китергәннән дә куркынычрак әйбер булып чыкты шул. Китү сәбәпләрен әйтә аласыңмы? Һәм нәкъ менә Америкага китәм дигән фикерең, уең, хыялың бар идеме? Ни өчен Америка? Барыбер ерак теге Татарстанда үскән һәм яшәгән кешегә кинәт кенә Америкага китү җиңел дә бирелмәгәндер. Минем гомергә дә берәр кайда башка илгә күченеп китермен дип уйламаган идем, бер кашанда уйлаган юк юлай бер турында, әмма минем күрәсе килә иде, Америка күрәсе килә, Европаны күрәсе килә иде. Күпме берничә ай эчендә мин җыенып чыгып киттем, чөнки минем анда үземнең проблемаларым бар, миңа карата минем сәясәткә карашым өчен дип әйтсәм дөрес булыр. Дөрес аңлыймы инде, мин сиңа ниндидер басым ясалган, ниндидер үзеңнең фикерләрең, сәяси активизм, ниндидер гамәлләрең аркасында сиңа басым ясаганга син чыгып китәргә карар кылгансың. Әйе, шулай. Нәкъ шулай. Һәм ни өчен Америка? Бу ниндидер балачак хыялы идеме? Менә син күрәсем килә дип әйтәдер инде. Ягъни аңлавымча син гомумән беренче тапкыр чыгып киткәнсең чит илгә, һәм ул шундый ерак океанның икенче ягы. Әйе, шулай булды. Минем кайсы илгә китергә исәп куруым бер төн эчендә иде. Кичтән мин уйладым, нәрсәдер дөрес бармый, нидер эшләргә кирәк дип уйлап утырган. Арада төндә йокы кермәде. Төн эчендә бер үзем генә Казан уртасында урамда утырып, мин шундый уйга килдем. Шул ук төндә үк кайсы илгә китәсендә уйлап таптым димсең инде.
Ягъни синең ниндидер бер танышлыгың да юк, туганнарың да юк, дусларың да юк, барып терәрлек урын да юк, ләкин син шулай да Американы сайлагансың. Менә чыгып китү ничегрәк ул? Син качак буларак киттеңме? Ничек шикләрне уздың? Виза бар идеме? Менә бу тарихлар да бик кызык. Ул чыктың да киттең түгел, Төркиядә түгел, әле визаларда алу кыйынлашкан иде соңгы елларда. Әйткәнемчә, инде менә бер төн эчендә мин бу әйберне бөтенләй исәпләдем. Аңлыйдым минем визам да юк икәнне, бүтән бер илдә дә булганым юк икәнне дә, чит ил телләрендә белмәвемне исәпкә алдым. Шулай уйлап, Европадагы хәлләр буенча миңа бик ошамады андагы, ничек дип әйтим икән инде, андагы сәясәтнең кайсы якка баруын һәм инде кызыл паспорт белән бик артык еракка китеп булмавын да аңлыйдым инде. Мин булай уйладым. Кайда мин файдалы була алам, кайда мин яхшы яши алам, кайда минем милләтемә карамыйчаклар, кайда минем телемә карамыйчаклар, минем динемә карамыйчаклар, үзем ничек тырышам, ничек акча эшли алам, ничек үземне ашата алам, яшәтә алам, үзем генә дә түгел, минем тормыш иптәшем дә бар. Шул бөтен әйберне анализировать итеп, иртәнгә мин шундый уйга килдем, Америкага китәргә кирәк икән. Һәм хатының нәрсә дип әйтте? Америка? Аның реакциясы нинди, аның фикере, аның хисе нинди иде? Төне буе йокламыйча мин иртән эшкә киттем башта. Аннан төшке ашка кайттым. Хатыным инде ул вакытта иде, отпускта иде. Кайттым да ничек әйтергә белмичә утырдым. Аша утырайм, шупыр-шупыр. Шул моментта мин бүген төне буе уйладым. Безгә китергә кирәк. Ул аңлый иде инде нәрсә өчен дә ул артык әллә ни сораулар да бирмәде миңа. Кайда китәбез диде. Америкага китәбез. Ул Америкага? Нишләп Германия түгел, нишләп Алман иленә түгел диде дә, шуның белән ярый диде. Бүтән бер нинди сорау да бирмәде. Кашан китәбез генә диде дә, иртәгә билетлар алам, шунда билгеле булыр диде. Менә шулай. Бу актаныш шүпрәле яки мөслимдә утырып әйдә Казанга барып кайтыйк дигән кебек сөйлисең син, виза. Шуннан да шулай килеп чыкты ул. Әйтәм бит, шул төн эчендә мин бүтән информацияны укып чыктым, карап чыктым, белеп чыктым, танышлар эзләргә тырыштым, бернинди танышым да юк икәнен аңладым. Шуннан соң мин аңладым, миңа Мексикага барырга кирәк, Американың иммигрантларга карашы нинди икәнен бүтән информация да хәзерге вакытта интернет шелтәрендә бар. Сәлам, син кайда? Мексика белән Америка чиген узу тарихы ничегрәк булды? Чөнки интернеттагы кайбер тарихларны укыйсың, чәчләр үрә торырлык, анда шундый куркыныч тарихлар сөйләнәләр, кемнедер урлыйлар, кемнедер кыйныйлар, кемдер акчасыз кире кайтып китә. Шундый хәлләргә сез дә тарамадыгызмы? Күпләрнең чыннан да кинога охшаган тарихлар кебек. Беренчедән минем баштан мондый уй иде. Рәсәйдә яшәп, ничек мин Мексикадан куркыйм дип. Мин монда яшәдем, анда мин килдем генә дип инде. Анда миңа куркасы бер түгел юктыр инде дип. Рәсәйдә яшәгән кеше өчен. Шуңа мин бернинди дә түгел начар хәлләр турында да укымадым, кемнең нинди экспириенс бар икәнен дә карамадым. Ләкин хәзерге баш белән, хәзер бу юлны узганнан соң беркемгә дә киңәш итмәсем бу юлны узарга, чөнки чынлыкта да бу бик куркыныч бер гомер бер генә. Андай урысча әйткәндә андай рискка үзем тормышны куймасым. Килеп җитү белән дә мин уже бүтән ниләрне карый башладым. Юллар, нинди интернет ничек эшли, кешеләр ничек киенә, нәрсә ашый. Кызык бит инде беренче тапкыр. Шул моментта да мин һәр чакта да чагыштыра идем. Менә шушы башка кешеләр әйткәнчә, шушы мескен Мексикада кешеләр карар ничек рәхәт яши дип. Әйе, бик артык бай булмасын, ләкин алар тыныч итеп, мотор итеп, рәхәт итеп яши беләләр. Мин шуны чагыштырам үзебезнең Рәсәй белән. Кара инде, безнең нинди бай ил, ул байлыкның бер нинди файдасы да халык өчен юк икәнлеккә. Шул Мексика андай бай ил булмаса да, Рәсәй белән чагыштырганда бер дигән мотор итеп яшиләр дип әйтер идем. Күпчелек бу җир. Бу инде әлбәттә бүтән районнарда, бүтән шәһәрләренә, бүтән штатларына да кагылмый. Ләкин мин күргән ике штатта мин кеше начар яши дип әйтмәсем, чагыштырмача инде. Америка белән Мексика чиген ничегрәк уздыгыз? Мин нелегал рәвештә үтмәдем, мин легал рәвештә үттем. Булай булды. Машина алдым. Мин башта инде Кинтана-Роо дигән штатка, ял итә торган штатта булдым.
бір атна анда действительно yol еттік енді біз. Яңадан біз билетлар алып Америка шигіне тоба келдік. Тихон деген шәһәргә түнне келдік, аэропорттан шықтық. Мен бүтін жерде де оқи олайды. Бір проблемам да болмады. Такси алдым, білмейдім. Урамға шығып такси олмасқа керек. Обязательно Uber'дан оларға керек екенлігін андай бірні білмеймін. Урамға шықтым да таксистін тоқтаттым да, мен мына шушында барарға керек. Неше сум аласың дейді. Не, $25 алам дейді. $25 әйбәт метім. Отырдым да кеттік. Итіп қойды, бір проблемам да болмады. Екінші күнге ертең тұрып, бұл енді түн ортасы еді, біз аэропорттан шыққанда ертең тұрып мен базарға кеттім, такси тұтып, машина сата тұрған базар көрсет мені деп. Бұл енді әлбәтте Google Translate пайдасы білен. Анда инглишше бір сөзді білмейлер, испанша өзім білмеймін. Шуайттырып мені бик яқшы иратлekte, ол мен аша ярдәм итте, идемейтен башка жерге, мында кыйбат мейтен менің хәтле акча юк. Киттик башка жерге, машина алдык та, кире безнең отельгә кайттым да, икенче көнгә иртән турып, ашап, җыенып, кирәк түгел эвреләрне калдырып, ул бит әле бүтән кешедә беренче тапкырдан ук нине чыкмый, чикне чыкмый Америка ягына. Барып бастык та инде, обычный КПП инде урысча әйткәндә. Бер көтү машина тора, чират. Шулай әкренләп шул чират буенча бардык та инде. Офицер кырына, Америка офицеры кырына килеп җиткәчтен, светофор тора инде. Светофор кызыл төстә янайы. Көтеп тордым. Аннан соң ул кызыл янган килештә кулы белән күрсәтте, әйдә кер дип инде. Мен килдем дә, шул будкасына килеп туктадым. Ул нишләп туктыйсың, бар диде миңа. Мин документларны тикшермәскә җыйнай, Америкага былайга кертеп җибәрергә җыйнай. Мен башынан селкедем дә, тәзәм төшердем. Ул миннән сорый инде, документларыгызны бирегез дип инде. Мин документларны сузам да, алардан ярдәм сорыйм инде. Миңа политический убежище кирәк дип. Ул безнең паспортларны күрде дә инде, ни I know. Младитрип, шайтыр безнең документларны алды да, машинаны миннән сүндерергә сорады. Мин машинаны сүндердем, машинадан төштем, төшәргә кушты миңа. Калганнар утырыгыз машинада дип. Мин төштем, үзегез белән ярамаган әйберләр, пичаклар, мылтыклар юкмы ди инде? Юк, берәр дә юк дип әйттем. Мине тәнне карап чыктылар да инде, җиңелчә генә бар кире утыр, кабыз машинаны, мин синең алдыңдан җыю генә барам. Минем арттан әкрен генә барды инде. Шайтыр безне алып киттеләр, аннан соң машинадан бөтенебезгә дә чыгара куштылар, машинаны тикшереп чыктылар. Яңадан кире машинага утырттылар һәм берәм анкета тутырырга чакырдылар. Яңадан бүтән кешенең анкетасын тутыргачтын, шул ук офицер миңа килде. Гафу итегез, әмма мин сезнең кулыгызга билезикләр тагырга мәҗбүр булам ди инде. Әле алар гафу да үтенәләр. Әйе. Әлбәттә, мин миндә шок иде. Беренчедән, команда бу шикне узганыма шамый идем. Икенчедән, гафу үтенеп кулга билезик такканга. Минем андай экспириенс Россиядә бар, мен ничек узганын беләм. Монда минем шок. Гафу итегез дип, мен бер билезикнең бер ягын минем кулга, икенчесен хатынның кулына эләктереп, алып кирде офис дип әйтим сан инде. Скамейкага утырттылар, утырып көтеп тордык 2-3 сәгать. Яңадан безгә ашарга бирделәр, чирттеләр, каян сугаларга, кайда нәрсә икән, кайда бәдрәф икәнен күрсәттеләр. Яңадан безне камераларга керттеләр. Камерага кирдем. Әлбәттә хатын кызлар һәм балалар камерасында, миратор камерасында. Шунда капка ачылды, карыйм. Һәм кирсәң, анда камера тулы татарлар. Почти. Карыйм. Исәнмесез, кардәшләр дип кирдеңме? Ишекне ачтым да, исәнмесез дидем. Карап торам, яңадан урысча әйттем, здравствуйте дип. Чөнки мен карап чыктым да, анда утырган кешегә ике яклап скамейка булмаган бер бүлмә. Бөтенесе дә безнекеләр икән күренеп тора, Кавказ халкы, урыслар икәнлек күренеп тора инде, менә күзгә атлып тора. Күп булса ике кеше Латин Америкасыннан булгандыр. Бөтенесе белән дә танышып чыктык, ха-ха-ха күлеп сөйләшеп утырып, шайтырып безгә килеп конвойерлар камерның ишеген ачып замещение ясыйлар. Кешене төрмәгә утырткачтан кешенең бит инде кайфы китә, нитә, монда бүтән кешедә шат, тынычлыктабыз дип. Шунда мин аңладым инде, монда күпчелек кеше тынычлык эзләп килгән икәнлеген. Ниһаять Американың төрмәсенә килеп эләктек дип дигән шөкранә кылып утыручы кешеләр күз алдына килә. Юк, шуннан да шулай иде, менә шуннан да шулай иде. Сәлам, син кайда? Тагын бер мөһим сорау, менә бу төрмәдә утыру узак булдымы һәм узакка сузылдымы сезне тикшерү, сезнең мәсьәләне хәл итү? В общей сложности 18 сәгать вакыт уздырдык.
Икенче көнгә безнең бөтен документларны әзерләп, безне чыгарып җибәрделәр. Ике условие белән. Сез хәзер 3 көнгә карантин, ул вакытта ковид вакыты бит. 3 көнгә карантин, яңадан барасы җирегезгә барыгыз дип. Шулай безне чыгардылар да анда автобуска утыртып, бөтенебезне отельләргә иттеләр. 4 йолдызлы отельдә 3 көн буе бушка безне яшәттеләр, ашаттылар, тест ясадылар. Шулай без Америка Кушма Штатлары каршы алды. Сәлам, син кайда? Кайсы штатка баштан ук килдегез, Фәнис? Һәм менә Америкага эләгү хисе нәрсә ул? Сәлам Америка, сәлам иреклекме, сәлам азатлыкмы? Менә беренче кичергән хисләрең синең нәрсә иде? Беренче кичергән хисләр мен беркайчан да онытмыйчакмын. Ул хәзерге моментта да мин шундый ушта торам. Армиядә хезмәт иткәннән соң, демобилизациядән соң урамга чыккачта менә мин азатлыкта дигән хис белән бер үк шундый ук хис иде. Камерадан чыгып безне чыгарып җибәргәчтен гостиницага мен менә нәкъ шундый ук хис мин азатлыкта дигән. Ничек ул? Нинди хис ул? Аңлата аласыңмы? Үзеңә хуҗа, үзеңнең тормышыңа, үзеңнең юлында син үзең хуҗа. Һәм беркемдә сиңа бер нәрсә дә кумаша аламый икәнлеген. Минем өчен азатлык ул шул. Нәрсә әйтәсем килә, шуны әйтәм. Нишлисем килә, шуны эшлим. Әлбәттә инде яхшы якларыннан әйтәм инде. Нәрсә белән шөгыльләнәсе килә, шуның белән шөгыльләнәм. Ләкин азатлык дигән әйбер, азатлык дигән хис ул беренче чиратта минем өчен җаваплылык. Үз-үзеңә җаваплылык, тормышың өчен җаваплылык. Әлбәттә, мин дә шуны әйтәм бит. Үз-үзең өчен. Сиңа беркем дә кумаша аламый һәм син үз өчен генә җавап бирәсең. Кемнеңдер нәрсә эшләгәне өчен түгел. Бу бер яктан шәп, ләкин икенче яктан куркыта, чөнки үз-үзеңә җаваплы булу ул син җитешкән дигәнне дә аңлата. Һәм син берсенә дә таяна алмыйсың. Син үзеңә генә таяна аласың. Менә шул курку бар идеме синдә? Һәм ул менә бу адымны ясау, танышларың юк, кесәңдә акча юк. Аңлавымча, телне азмы күпме беләсең дип аңлыйм. Менә бу яңа тормыш, шит ил, азатлык хисен кичергән булса да, курку бар идеме? Нәрсә өчен курку иде? Ул куркушындыр сүнгенә әйткәндә юк иде, чөнки аны азарт булса иде. Азарт булса, шын менә бөтенләй бер дә яңа бит, бөтенләй бер дә яңа. Абсолют рәвештә бөтенләй бер яңа баштан яңа дөньяга күч. Куркунчыктыр шулай. Юк иде ул. Азарт бар. Бөтенләй бер яңа баштан. И табырга кирәк, танышырга кирәк, дуслашырга кирәк, эш табырга кирәк. Bütün кагыйдәләргә өйрәнергә кирәк. Теге күптәннән әзерләнгән кеше булсаң, бәлкем куркыткан булыр, чөнки син якынча плюс-минус ничек буласың, теге кайда ничек эшли икән, кайда нинди кагыйдәләр икән белсәң, әзерләнсәң, бәлкем куркыткан булыр. Сәлам, син кайда? Син хатының белән Американың иң кыйммәтле, иң затлы штатларның берсендә яшисең. Эшне табу, үзеңне тәэмин итү, яшәргә урын табу, ризык юнәтү, менә булар авырмы яки хәлдән килә торган әйберме? Ничек дип җавап бирергә дә белмим, чөнки мин килгән вакытта әлбәттә мин бернинди танышта юк иде. Әлбәттә кая барасын да белми идем. Калифорнияны сайладым, чөнки мин уйлаганча максималь рәвештә демократик штат булганга күрә. Мин бит күз алдына китерәм, башка штатта демократик штат булмаса, андан чыгыр кагыйдәләр катырактыр дип уйлыйдым. Шуңа күрә мин Калифорнияны сайладым. Беренчедән, шуның өчен, икенчедән табигать. Монда 4 климатта бар. Шундый матур, жылы, һәр чак жылы, рәхәт. Күңелең һәр чакта да балкып тора. Мин килешәм синең белән. Мин Калифорнияга барганда иң исем киткән ул табигатькә иде. Чөнки Тын океаны бар, 1000 еллык секвоялы урманнар бар, таулар бар. Шундый сахралар инде. Тимнем Аллаһ Тәгалә шулкадәр матур итеп яраткан ул якларны дип. Сәлам, син кайда? Америкада шулкадәр матур итеп сөйлисең, сагыну хисе бармы яки юкмы? Белмим, татарга хас әйбер буга инде ул. Сагыш, сагыну, нәселгә бәйлелек, алар белән элемтә тоту,
калдымы ул синең ил белән ничегрәк аралашасың? Әлбәттә, 10 сәгатьлек аерма да бар, синең туганнарың бар. Менә бу яңа җирдә яшәп китү, тернәкләнү азарты дип әйтсәң дә, барыбер да туганнарны сагыну бармы? Әлбәттә сагынам инде. Әлбәттә сагынам. Иң беренче сагына башлады минем тормыш иптәшем. Ул бер 3-4 айдан соң төннәрен чык-чык килеп мендәргә елаган, иштәйм, нәрсә булды дип мин сагындым дип теге. Сагындым, әниләрне күрәсе килә, кайтып киләсе килә дип шайтырып ул баштан ул вакытта минем нәфрәттән башка берәр дә юк, ул үзем Рәсәйгә карата. Урамнан машинада барганда да мин уйлыйм, карайын, бу илдә бер әйбер дә юк бит, бер әйбер дә юк кеше нинди ләззәттә, нинди матурда яши дип, нинди бай иттереп, матур итеп яшиләр, бер-берсенә елмаеп, шундый тынычлыкта, матурлыкта яшиләр дип мин шайтырып үземнең гомер буе иң бай илдә яшәгән дип, теге шундый империалистик безнең пропаганда бара бит инде безнең илдә. Шуңа шул нидә воспитанный кеше буларак минем шундый нәфрәт туды Рәсәйгә карата. Шундый уйлар белән минем сагыну зак вакыт ул булмады. Чындырсын әйткәндә, мен күптән түгел генә сагына башлаганмындыр дип әйтәм. Чөнки беренчедән яман әйберне бит инде ул тизрәк унутырга тырышасың. Һәм шулай ук унутасың да инде аны. Һәм башта кала яхшы моментлар гына, якты моментлар гына. Шуңа күрә хәзер шул якты моментларны искә төшереп, әлбәттә мин сагынам. Беренче чиратта инде ул туганнарны, әти-әниемне, дусларымны сагынам. Туган җиремне ак буена барып утыруымны күз алдына китерәм берничә тапкырдыр көнгә. Андый уйлар әлбәттә бар. Килә сагынам. Әлбәттә сагынам, туган җиремне сагынам. Менә чыгып киткәндә, Америкага киткәндә, син туган ягың белән җипләрне гомерлеккә үзәм дип чыгып киттеңме? Һәм менә әлеге вакытта син нәрсә уйлыйсың бу турыда? Ягъни кайчанда булса кайтаммы, кайчанда булса үзгәрешләр булып кире кайтып төпләнәм дигән фикерләр бармы, юкмы? Бу бик авыр сорау, шундырсын әйткәннәрем апа, чөнки әлбәттә мин кайтыр идем. Кайтам дип чыгып киттем, кайчанда булса. Ләкин бу хәзерге сәясәт белән мин ул илгә, мин шулай дип әйтәм. Ул илгә дип. Ул илгә мин аягымны да атламыйм, чөнки мин бу бүтән барган хәзерге рәвештә ничек бүтән әйбер бара. Мин бу әйбергә бер генә шеш бөртегем белән дә бу әйбергә якын буласым килмәй бүтәннәй. Шуңа күрә хәзер мин нык авыр күз алдына китерәм ул әйберне. Мин белмим нәрсә булырга тиеш. Кайтасым килү барлыкка килсен өчен белмим нәрсә булырга тиеш. Мин аңлата да алмыйм. Әмма ләкин ул илгә мин кайтмыйм. Башка илгә әйләнсә, бәлкем. Синең өчен башка илгә әйләнү Беренчедән кешегә кешелекле караш булырга тиеш. Икенчедән кеше ничек уйлый, нәрсә уйлый, шуны әйтә алырга тиеш. Хәзерге вакытта ул әйбернең бер генә хәрефе дә юк. Куллыкта яшәгән халык беркайчан да бәхетле була алмый. Хәзерге вакытта безнең халык куллыкта яши. Мәсәлән, сугыш бетә икән, инде тәүбә гамәлләре кылына икән. Кешеләрнең тормышын җайландырыр өчен сәяси режим үзгәрүгә тиешме? Нәрсәләр үзгәрергә тиеш? Всё, хатын җыенабыз, әйдә кайтабыз дигән сүзне әйтер өчен. Үзем кайтырга мин аңлыйм икән, миңа анда тыныч булачак икән, беркем дә миңа төрмәдә янамаса, бер нәрсә дә янамый икән, шундый хәлгә килсә ил, мин аны һичик тә аңлыйчакмын кайсы момент икән. Әмма ләкин хәзерге вакытта мин андый нине аңлата да алмыйм, күз алдына да китерә алмыйм, ничек булачак ул, ничек булырга тиеш ул, минем кайтасы килү барлыкка килү. Шунында иминлек эзләп чыгып киттеләр кешеләр. Күбесе кемнән сорама, кем белән сөйләшмә. Мин бу дәврдә бик күп кешеләр белән аралаштым, һәм алар үзләрен имин тоймаганга күрә, киләчәкләрен күрмәгәнгә күрә чыгып киттек дип аңлаталар. Кемнеңдер ул хискә бирелеп эшләнгән адым булды, кемнәрнеңдер рациональ адым булды. Шулай да менә Фәнис, сиңа килгәндә, ничә лет ул Америкада, кайтыгыз, монда да бит яшәп була, сиңа бер нәрсә дә янамый дигән фикерләр белән туганнарың, якыннарың, дусларың шалтыратканнар бармы? Сөйләшкәнегез бармы? Синең хатының белән китүеңне ничегрәк бәялиләр гомумән? Күпчелек чиракта туганнар, якын дуслар дип әйтим инде, күпчелек чиракта афәрин, дөрес эшләдегез, бу монда ниндидер иминлек, ниндидер тынычлык көтәргә бер нинди дә резон юк дип
дәшүләре күпчелек. Әлбәттә, шаярып кына әйтүчеләр бар. Нишләп ятасың инде анда, әйдә кайт дип. Күпчелек рәвештә бу шаяру. Сәлам, син кайда? Шулай да, менә мин сине күзәткәнем бар. Син Америкада булсаң да, син Татарстан байрагын тотып чыгасың, төрле пикетларда катнашасың, сугышка каршы җыеннар була, сәяси тоткыннарны азат итү таләпләре белән чыгасың. Синдә чит илгә китеп, тормышың азмы күпме барыбер да җайлашып килә бит инде. Сине һаман да ул мәсьәлә борчыймы? Ни өчен син чыгасың? Һәм ул урамга чыкканда син туганнарың турында Тагын бер авыр сорау инде бу. Әлбәттә, мин аның турында уйлыйм, туганнарым турында да уйлыйм, үземә карата исемне әйтмим, кем икәнен дә әйтмим, болай гына әйтәм. Тукта, зинһар, митингларга чыгуыңнан һәм аны күрсәтүдән дип әйтүчеләр якын кешеләрем арасында булды. Мин аны тоже бик каты һәм күңелемә нык якын алып, рәнҗеп җавап бирдем башта, яңадан тынычланып, хушка килеп дип әйтим соң инде. Аңлатканнан соң общий язык таптык дип әйтим соң инде. Бер генә тапкыр булды анда әйбер. Бер генә тапкыр. Менә бу пикетларга, митингларга чыгу һәм катнашу синең өчен нәрсә ул? Ягъни бу азмы күпме үзеңнең өлешеңне кертүме? Син берсенә дә бер нәрсә тиеш түгелсең, берни дә мәҗбүр түгелсең, ләкин син барыбер да үзеңнең фикереңне әйтергә тырышасың. Мин үземнең фикерне дә әйтәм, һәм үзем өчен генә дә түгел. Илдә калган, китә алмаган, сәясәтнең ничек кайсакка барганлыгы белән риза булмаган кешеләр өчен, чөнки үзегез беләсез бездә ничек куркыныч икәнлеге. Үзеңнең фикереңне әйтү хәзерге вакытта, как говорится, за себя и за того парня дип әйткәндәй. Минем бу сорауны дәвам итеп тагын бер сорау бирәсем килә. Менә бу хәлләргә, сугышларга кадәр, мобилизацияләргә кадәр киткән татар башкортлар күп. Алар Америкада да яшиләр, Европада да яшиләр. Ләкин аларның активизмы бик сай, яки ул күренми. Күренгән очракта да ул күбрәк мәдәни проектлар. Менә син бу хакта уйлаганың бармы? Кеше читкә китсә, күбрәк үзенең матди ягын кайгырта, тормышын көйли, артык низакларга кермәскә, без сәясәт белән шөгыльләнмибез дигән сүз белән бу эшләрдән читләшә. Син моны ничегрәк кабул итәсең һәм ничегрәк бәялисең? Сәяси активизм булмауны мин бәйлим бер әйбер белән. Күптәннән киткән кешеләрнең күпчелек аларның барысының да гражданствосы да бар, яки аларның резидентствосы бар. Алар дәшмиләр, риза түгел алар, үзләренең күңелләре белән алар риза түгел ул бөтен барган әйбергә, бөтен үзгәрешкә, алар ул әйбер белән риза түгел. Әмма дә ләкин алар бит кайтып килә алалар, кунакта була алалар. Шул кайтып килүләре тынычлыкта усын өчен, беркемдә аларга бәйләнмәсен өчен, тимәсен өчен алар тыныч кына утыралар. Әмма ләкин һәрбер кеше үзенекен сайлый, һәрбер кеше үзе өчен үзе җаваплы. Булдымы шундый хәлләр? Америкада яшәп ята, ләкин Русия сәясәтен хуплый. Андый татар башкортлар белән син очрашканың бармы? Һәм менә аларның позицияләрен син ничек бәялисең? Аллага шөкер, андый бер генә кешене дә күргән булмады. Бер генә ватникта күргән булмады. Татар башкорт арасында берәү дә юк. Аллага шөкер. Нык тату әйбәт яшибез. Әмма сәясәттәге митингка нигә чакырсаң инде бик алай кеше күп килми инде теге чәй ичү белән биеп эш-пешмәк ашауга караганда. Әмма прям ватниклар юк. Берен дә белмим. Сәлам, син кайда? Без бик мөһим һәм авыр сорауларга күчтек. Шәйләрдә сунып китте буга инде. Америкада чәй гадәте калдымы синдә, яки бөтен американнар кебек кахвага күчеп беттеңме? Кахва бөтенләй эчми башладым монда килгәч. Дөресрәк. Күпчелек тагы да ныграк чәйгә утырдым дип әйтим соң инде. Тагы да күбрәк чәй эчә башладым. Ой, нәрсә белән нинди чәйләр яратасың? Нәрсәләр эчәсең? Мин пуэр яратам мин. Каты иттереп пуэр эчәргә яратам. Әмма күпчелек чиракта инде гадәти мин гади кара чәй эчәм сөт белән, шикәрсез. Шин татарча. Чәй турында сөйләшә башлаганбыз икән, татарлык турында да сөйләшәсе килә. Фәнис, Америкада татар булып яшәү авырмы, юкмы? Нәрсә өстенлек итә? Акча эшләүме яки татар булып саклануумы? Ничек дип әйтергә микән? Беренчедән, яңа килгән кеше булса,
Әлбәттә, ул башта акчасы турында, үзенең иминлеге турында, үй фатиры турында, ашау турында, эшләү турында уйлый. Беренче вакытта ул бөтен кешенеке дә шулай. Вакыт табуы монда бик авыр, чөнки яки син эшлисең, яки син өйдә утырасың. Икесенең берсе. Шуңа күрә беренче килгән, яңа килгән иммигрантларга арасындагы булган татар әлбәттә аларның аңа вакыты юк. Ләкин барыбер да әйдәгез инде менә бу вакытка, менә мин бу вакытта бушылам, әйдәгез шушы вакытта күрешик инде, әйдәгез инде дип алайтыр барыбер алар аңлыйлар бөтенсен дә күрешәсе килә, сөйләшәсе килә, аралашасы килә. Кайберләре шундый рәхәт булып китте, гел кайтып килгән кебек булды, үземнең анда мәсәлән Питрәшимдә булган кебек булды дип менә шулай иттереп җавап бирүчеләр әлбәттә яңа килгән кешеләр арасында да бар. Ә инде ныклап татар җанлыклы, башкорт җанлы булган кешеләр, күпчелек күптән яшәгән кешеләр арасында күренә, чөнки беренчедән аларның бөтен әйберләрдә имин, бөтен әйберләрдә бар, өйләре бар, эшләре бар, буш вакытларын күп мисалга китерә кеше бар, алар үзләрен татар культурасына нык күп вакытларын багышлыйлар. Әнә шиткә чыгып киткән кеше ул үзенең кешеләрен эзли, мөхитне булдыра. Синдә татарларны эзләү ихтияҗы бармы? Алар белән аралашу ихтияҗы бармы? Һәм ни кадәр бу ихтияҗны баса аласың? Лос-Анджелестагы татар башкортлар белән аралашу ничегрәк куелган? Безнең монда бик әлләни улы комьюнити дип әйтмәс идем, ләкин Сабантуй уздырдык быел. Быелгы Сабантуйда 400 кеше бар иде. Әмма Фәнис ул бик зур сан шит ил өчен 400 кеше Сабантуйга җыела икән, ул зур комьюнити дип санала. Син Лос-Анджелес татар башкортларының саннарын киметмә. Без андый әйбер көтмәгән, дөресрәге мин андый әйбер көтмәгән идем. 150 кеше булса, бу нык шәп булыр инде дип. Чөнки безнең гадәттә чәй эчәргә җыелабыз икән бер кая, берәрсендә яки шул ук Сабантуйга әзерләнгәндә дә 20-30 кеше. Якынча менә шулай була идек. Без Сабантуйга уйлаган ярый. Тегенең ире килер, моның хатыны килер, моның әнисе, әтисе килер. Якынча 150 булырбыз дип күз алдына китердек тә, һәм мәсиңа 400 кеше. Менә бу моментта шок булган әлбәттә. Гадәттә гади пикникка чәй эчәргә җыелганда без 20-30 кеше булабыз. Иң актив кешеләр алар арасында 20-30 кеше. Менә ихтияҗың бармы? Менә татарлар белән аралашу, җырлашу, ашау бергә. Менә шул синдә ни кадәр ихтияҗ бар ул? Шул диде. Минем андый бүлү юк беренчедән. Ләкин һәр юлы мин бик яратып, зарап көтеп алып, бөтен җыелышларга да йөрергә тырышам. Вакытым бар икән, берсен дә калдырмыйм, бөтенсенә дә барам. Фәнис, менә бу Америка хыялы дигән әйбер бар бит инде. Ул күп итеп акча эшләү һәм баю. Синдә андый хыял бармы? Һәм әгәр дә син ул Америка хыялын тормышка ашырсаң, ул акчаларны нәрсәгә тотар идең? Әлбәттә, өйгә тотар идем, без бит инде төпле кешеләр. Үй алыр идем үземә. Лос-Анджелеста. Һәм Казанда Кремль кырында алыр идем. Беверли-Хиллз һәм Кремлевский өйләр алырга җыена, Фәнис. Иншалла булсын, амин. Шулай ук мин бөтен ниләргә ярдәм итер идем. Кайда нинди организациялар бар, кайда нинди ярдәм күрсәтеп була үзебезнең халыкка. Мин бая бер сорау биргән онытканмын сиңа. Менә син сагынам дидең. Сагыну һәм сагышны басар өчен син нәрсәләр эшлисең? Мен Илһам Шакировны таныдым. Кичкенә чагымда яби тыныч кына утырабыз, яки бер нәрсә эшлибез, анда яби янда яки комыр баса, я токмаш кисә, нәрсәдер эшләйм, мин кырында утырам. Шундай тыныч кына иттереп Илһам Шакировның күпчелек җырларын җырлый, мин шунда әбигә әйтәм, әби җырлама инде зинһар дип. Туйдырды бит инде ул җыр дип. Хәзер әби дә юк, үзендә Татарстанда түгел. Һәм машинада, күпчелек вакытында машинада уза бит инде. Машинада бер үзең күпчелек чиракта һәрбер кешенең үзенең машинасы. Шул сагынуны басыр өчен мин Илһам Шакировны кушам да, бөтен үземнең сагынуларны шунда күз яше белән чыгарам да, тынычланам да, шулай итеп уздырам. Фәнис, ничек кичерәсең син бу мөхаҗирлекне? Нәрсәдән көч табасың?
Нәрседен күч табам. Хәзерге вакытта мин күпчелек тормышым турында, киләчәгем турында кайгыртам, чөнки хәзерге моментта безнең бит инде теге документларда әлеге вакытта теге статусымда резидент булмагачтан бүген мин монда, иртәгә мин тегендә дип әйткәндәй, шул документлар эше буенча төгәллек, төплек булмау сәбәпле мин күпчелек инде үземнең уйларны эшкә багышлыйм димме соң инде. Ягъни син эшкә чумасың, онытыласың, булаймы? Әйе, һәм вакыт барганда сизин, чөнки мин бу 23-нче елны уже битеп тә килә бит инде. Мин аны сизмәдем дә. Мин бөтенләй сизмәдем я. Үтә дә китә. Ничектер вакытта тизрәк барамысың бу илдә, яки ул 365 көн буе җәй булганга шулаймы? Ничектер сизмисең, вакыт тиз бара. Шуңа күрә. Нәрсәдән көч табасың, нәрсәгә таянып яшисең дигән әйбер, ул менә син эш дидең, һәм тагын нинди уйлар синең күңелеңне җылыта? Киләчәктә туасы балаларым иминлектә яшәсен иде. Шуның турында мин шуңа омтылып яшим. Шуның белән шул, безнең сөйләшүбез тәмам. Без Фәнис Фәхретдинов белән сөйләштек. Ул Америкада, Лос-Анджелеста, ә мин Истанбулда. Ә син, безне тыңлаучы, син кайда? Безне ишетсәң, әйтер сүзең булса, яз әле. Сәлам, син кайда подкастын сез бөтен музыкаль платформаларда, Телеграмда, Ютубта, Инстаграмда таба аласыз.